Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Гарәп теле дәресләрен дәвам итәбез. Һәм без 22 биттә 5 күнегүдә калган идек 5 дәресне, 5 дәрестә. Һәм менә монда карасак, анда шушы төшеп калган сүзләрне язырга кирәк. Шулай бит, менә 22 битне карыйк әле. Шушы китапны алабыз. 22 биттә Әл бәйти муглякун дигән. Шулай бит? Йорт бикле дигән. Монда тиешле исемне куярга кирәк. Шулай бит? Сүзне куярга кирәк. Нәрсә бикле була йортта? Ә? Нәрсә әле ул? Ишек. Шулай бит? Ничек була ишек гарәпчә? Бәб. Шулай бит? Димәк, монда бәбул бәйти муглякун. Йортның Ишеге, өйнең ишеге бикле. Монда әйнә, әйнә нәрсә әле ул? Сорау, шулай бит? Кая дигән. Һәм килә сәярати. Машина. Машина кая? Андый бит инде сүз була, әмма монда сүз төшеп калган. Нәрсә монда төшеп калган? Нәрсәне сорый ул? Тем более монда кәсер белән, и белән тора. Әйнә мифтаху сәйярати. Әйнә мифтаху сәйярати. Машинаның ачкычы кая? Киттек. 23 биткә күчәбез. Монда нәрсә дигән? Табиби бәгыйдун. Шулай бит. Сүз куябыз нинди? Куйык әйдә йорт. Бәйту бәйту табиби бәидун. Табибның йорты ерак. Врачның йорты ерак. Хадиҗәту бинту Хамидин. Хадиҗа Хамидның кызы. Мин Мөдәррис шулай бит. Мәсәлән, әнә иб әнә бнул мөдәрриси мин укытучының малае. Шулан соң Талиб Мәксур дигән нәрсәсе вакыт булырга мөмкин шәкертнең? Әйтик, каләме шулай бит. Каләму талиби мәксурун. Шәкертнең каләме, ручкасы сынык. Ватылган. Киттек. Бәбу ишек. Ишек кая була? Мәфтух дигән. Мәсәлән, әйдә мәчетне алабыз. Бәбул мәсҗиди Шулай бит? Мәфтухун. Мәчетнең ишеге ачык. Хараҗа мударрису мин гурфәтил мудири. Укытучы директор бүлмәсеннән чыкты ди. Карагыз, алтынчы күнегү хаталарны төзәтергә дигән. Әл каләму ат-талибә. Кругом хата. Шулай бит? Ничек була? Ничек дөрес язабыз? Әлне алып атабыз. Каләму талиби. Шәкертнең, студентның каләме. Бәбә сәярату. Дөресме? Юк. Ни өчен? Бәбу булырга тиеш дамма белән. Һәм сәяратумы? Юк. Сәярати булырга тиеш. Ни өчен? Чөнки мудaf мудaf иләйһи кагыйдәсе хуҗасын күрсәткәндә безнең кәсра белән килә. Бинту Хәмидин, Бәйту Мухаммадин, Исмул вәләди, Ибну Мударриси. Һәм монда җиденче күнегү нәрсә дигән? Хәрәкәләрен дөрес итеп язырга дигән. Мухаммадун я Мухаммаду. Без берәр кемгә дәшкәндә, шулай бит, эй дип кычкырабыз, шулай бит. Гарәп телендә ул я. Мәсәлән, я. Ничек итеп эндәшәбез? Я Мухаммаду. Му хәм Я Мухаммаду. Я монары кем килә анда? Я мударрису мәсәлән. Я мударрису. У белән килә. Я килде икән, аннан соң килгән хәрәкәсе дамма белән. Менә монда әле үстәз килә, шулай бит? Я үстәзу. Бигрәк тә үстәз нәрсә ул? Остаз дигән сүз, безнең татарча. Я үстәзу. Остаз татар сүзе шулай бит? Я остаз ди, я үстәзу. Я үстәзу. Я остаз. Димәк, я дип эндәшәбез икән, я остаз, я укытучы, я Мөхәммәд, я Раил, мәсәлән, шулай бит? Ул аннан соң килгән безнең исемдәге ахырдагы хәрәкә нинди була? Дамма белән, у белән була. Менә монда карап китик әле әйтә китаптан. Халидун эндәшкәндә, эй Халид дип, ничек итеп эндәшәбез? Я Халиду. Вәләд, бала, балага эндәшәбез ди. Эй, бала, я бала, кара әле монда. Шулай бит, ничек эндәшәбез? Я вәләду. Я вәләд дисәк тә дөрес. Я Алию, я Аббасу, я Шейху, я Шейхун, я Шейху, я Раджулу, я Сирун, я Аммару, Дуктурун, я дуктуру. Дуктур дигән сүз профессор дигән сүз. Профессор. Дуктур. Дуктурун. Профессор дигән сүз. Дуктур. Киттек. Карагыз, 8 күнегү. Дөрес итеп, кем китабы? Кемнең өстәле дигән сорау бирәбез. Русча инде чья книга? Чей стол? Чья ручка? Мәсәлән, китабу ман һәзә? Бу кемнең китабы бу? Беләсебез килә икән хуҗага. Чья это книга? Шулай бит. Китабу ман һәзә? Монда китап рәсеме ясалган, безгә монда соравын язырга кирәк. Монда менә Ручка ясалган. Без ничек итеп язабыз? Каләму мән һәдә. Кем ручкасы бу? Монда күлмәк ясалган. Күлмәк ничек була әле? Ә? Күлмәк. Камис, шулай бит. Камису мән һәдә. Кем күлмәге бу? Кемнең күлмәге? Шуннан соң нәрсә ясалган? Йорт ясалган. Бәйту мән һәдә? Кемнең йорты бу? Урамнан барасыз ди шулай бит, берәр гарәп белән. Шундый матур йорт чыралы сорарга булдыгыз. Беләсегез килә, шундый матур, кем тора икән монда дип. Ничек сорыйбыз? Бәйту мән һәдә? Кем йорты бу? Кемнең йорты бу шундый? Шундый матур, шулай бит? Кровать. Сәриру мән һәдә? Кемнең? Йоклый торган урыны. Ягъни кемнең кроваты, шулай бит? Карагыз. 24 нче биттә бер һәмзәтул ката, һәмзәтул васл дигән кагыйдә бар, шулай бит? Әзрәк кенә тәҗвид кагыйдәсендә, әзрәк кенә түгел инде, гомумән э, тәҗвид кагыйдәсендә мөгаллим Сәнидә без алып киткән идек бу кагыйдәне. Һәмзәтул катык кистереп, четко итеп әйтелә, шулай бит? Һәмзәсе куелып. Ә һәмзәтул васл ялгый торган, мәсәлән, монда исму, шулай бит? Әгәр дә җөмлә башында килә икән, сүз башында ул и белән килә, шулай бит? Исмул вәләди Мухаммадун. Баланың исеме Мухаммад, шулай бит? Әгәр дә инде ул сүз уртасында килә икән, менә монда да китапта күрсәтелгән, без аны аерым и дип укымыйбыз, ә тоташтырып кына китә. Вәсму. Вә исму дип укылмый. Вәсму. Вәсмул бинти Зәйнәбу. Бу э, кызның исеме Зәйнәб. Исмул мудәрриси Хамидун. Укытучының исеме Хамид. Ә карагыз. Ә тоташтырганда сорау бирәбез. Мәсмул мудири. Мөдирнең, директорның исеме ничек? Мә исму дип түгел, шулай бит. Мәсму дип кенә, чөнки васыл тоташтыру дигән сүз. Һәмзәтул васыл. Тоташтырабыз. Сүз уртасында була икән шушы әлиф, шушы исем. Шулай бит, без аны тоташтырабыз. Исем булганда, ха ибн булганда да шулай. Әгәр дә ул җөмлә башында килә икән, ибн дип укыйбыз. Ибну Халидин Халидның улы фил мәдрәсәти, мәдрәсәдә. Вәбну тоташтырабыз, чөнки ул инде нәрсә? Сүз уртасында килә. Вәбну Хамидин фил җамиати. Ә Хамидның улы кая ди? Университетта. Ибнуль мудәрриси фил фасли. Мөдәрриснең улы класста. Әйнә бну мудири тоташтырабыз. Әйнә ибну әйнә бну әйнә бну мудири. Әйнә бнуль мудири. Директорның улы кайда? Шулай бит? Хәзер карагыз, шушы бөтен үткән кагыйдәләр белән инде безгә нишләргә кирәк? Укып чыгарга кирәк. Ибну Мухаммадин фил Иракы. Мухаммадның улы Иракта. Ирак, Ирак дип тәрҗемә ителә. Ирак. Ирак. Ил. Вәбну Хамидин фил Һинди. Ә Хамидның улы Индиядә. Һинд, Индиядә дип тәрҗемә ителә. Хараҗа бну тоташтырабыз. Ни өчен? Хараҗа бну дип. Чөнки һәмзәтел васыл сүз уртасында килә икән, ул безнең инде аерым и дип әйтелми, тоташтыра инде. Хараҗа бну табиби э, табибнең малае ди, чыкты ди каян? Минәл бәйти. Өйдән. Зәһәбә зәһәбә бну таҗири илә сук. Сәүдәгәрнең малае ди, кая китте ди? Кая юнәлде? Ә? Базарга китте. Базарга юнәлде. Исмул. Менә монда инде и белән әйтәбез, чөнки ул җөмләнең башында килә. Исмул мухәндиси. Шулай бит. Файсалун. Инженерның исеме Файсал. Вәсму табиби Мәс'уд. Ә Мәс'удның исеме Ә, табибның исеме Мәс'уд. Мәсмур раҗули. Мәсму. Ар-раҗули. Ни өчен раҗули? Чөнки ул мудоф мудоф илейхи. Шулай бит? Иратның исеме ничек ди? Ибну мән әнтә. Син кем малае? Әнә бну вәзири. Вәзир Вәзир кем була? Вәзир. Безнең татарда да бар ул вәзир дип шулай бит. Ә? Вәзир, министр дигән сүз. Вәзир. Ибн Мәнәнтә, син кем малае ди? Мин министр малае ди. Сәярату мудири. Сәяра ул безнең мудаф була. Мудири мудаф иләйһи. Гадәттә бу беренче инде э, предмет килә, берәр нәрсә шулай бит. Икенче аның хуҗасы килә. Һәм хуҗасы һәрвакытта да кәср белән була. Мудаф мудаф иләйһи кагыйдәсе. Шулай бит. Берәр нәрсәнең предметның хуҗасын белдертәсебез килсә, исем безнең икенче булып килә, ә э, шушы предмет инде беренче булып килә. Менә монда да машина беренче килде, Кемнең ул? Хуҗасы кем аның? Мудир, директор. Шулай бит. Директорның машинасы. Директорның машинасы. Шулай бит, машина түгел, машинасы. Кемнеке машина? Директорныкы. Шушы мудоф, мудоф иләйхи кагыйдәсен белә. Аллаһ Субхану ва Тааля безгә җиңеләйтсен шушы кагыйдәләрне өйрәнергә, ятларга, дөрес итеп кулланырга, дөрес итеп язырга, дөрес итеп сөйләшергә һәм инде Коръәнне дә, хәдисне дә дөрес итеп Аллаһ Тааля бездән таләп иткәнчә инде аңлап, гамәл кылып яшәргә насыйп итсен. Субханакаллаһ бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк.